Жамағат, мен гіл шаяртып тігі Қазанда барғанда біздің баш мұхарир менаға гіл тақдим етсем, ол күләдірейді. Шуны яз, шаянда бастырауыз деп шоны көре. Мен енді мұнда базардан шақып келем, өзім фикір туды. Нешек міне тігі талыйлар бит урамда. Орысша грабитель, шунардан сәудагерлер нәрсе белән айырылып тұра. Сәудагерге кіші өзіп барып, ризалашып ери нетсін деп, таласынлар мені деп. Шоны көре. Айтам бет, уақытында мен әттігі інім келейді. Оренбург өлкәсінен туған күніме, шында мен кірдім де базарға. Мұндағы шол сатушылар енді өзәк Асияда шуларға айтам. Үндәдім, айтам. Кеңеш бері әлі қойдан оларға яқшырақ шундай яшілші нәрселер. Ол меңа енді шын көңілден сірін айтты. Брат, сенде не де? Кибітке бар, аннан алды, біз гіл шуннан алабыз. Енді шул кибіттен алалар, анда бит тігі қайсылар оборот орша айтмышлы зур, кең көлемде кетірелер. Алар енді кибіттен келсе, бәлкі менімше алар складтан бірінші ящикін алып кетелер де саталар. Ілік мен ойлаған едім, алар бір қайына алып келелер де, йоқ, алар шул кибіттен алып, істеп сата әлі тігі жемішлер, тігі кипкен жемішлер шуны сатқан бір тажик хатта айтты меңа неде. Әйеде ол мені де, бізде де шул тігі құры жеміш шулар алар де, арзан де, кибітке қарағанда, чөнки сәуде өзәклерінде қарап тұрасың, 100 грамм, 50 грамм өлшеген қимат алар. Мұнда нелері де қиматты шул тігі нәрсе енді жеміш, яшілші. Мен мұнда ялғыз ғафу етігіз жеміш деп айтмадым, бәлкі яшілші деп айттым. Мен енді мұна біраз бұта біттірдім енді ойланып мұнда. Шуны айтасы келі алар. Бір қашында өзіні нешіктір бұрышқа батмайлар, шынки арендада қимат болса, шын қарамастан, тағы ұт, мәрсәмі шул анда тұралар, еліда, төлілер. Бір қашанда зарланғанын іштімәдім, шынки алар үстеп саталар, анда бір кіші келіп шықса, шулық алар кіші нектір міні кебітті кірі, анда кең көлемді саталар. Әмі анда кебітші келіп, міні ал, міні шулай деп ялағайланып, көзіңе қарап нетмей алар. Амында кіші келіп келуге, міні кішіге бәлкі шул жетмейдір, міні біраз ол аз ғана болса да бірнеше жүмле бір-бірісі білән тігі сөйлешіп, бірнеше нәрсе әйтіп, бір-бірісіне шулай етсе, қатта ол ялағайланып, нешектір елмайып, езіңе кішіңе қарай сенің әйе деп ризалашып тұра, юмшаққыны сөйлеше, кіші шунарға суса біткенде, алар ілікті Советлар Союзы уақытында да кибітте барса, аны сүгіп жіберілері сатып алушыны, вас много, я здесь одна деп, тағы соңыдан да кибітке бара, анда шират баса, бірсін не касса тұралар, агарда кіші әзірек ашықмаса, ол қышқыралар, әлі кассада отырған бір ханым сөйлеген еді ме, бір қызды ақшаны шығара башаған еді, әзірек уақытты сузылғаш де, анарға ақыра башладылар, рәнжете башладылар, не деп, ширатта де. Міне кішінің ітлігі, шуна көре алар, усалланып, ширатта тұралар. Бұл келеді мәселен базарға, ол елмайып, нете, анарға қары кіші сатушы, енді нәрсе енді талы оланы енді елмайып, нете әзірек қақын түсірген бұла енді қайсы уақытта түсірмейді. Міне мен неше күнелік шушынан барған едім, видео түсірдім де, ол бір нәрсе дейдім, бір помидор емеш 100 сум деп, йоқ, анда 4 помидор алдым, 500 сум төледім. Анда енді 125 сум болып шыға бір помидор қатта. Әлі бара яңа елға қаршы әлі бәлкі яқыннаға шыққаш 150-ге сатырлар. Кім біләні? Алар енді мен ойлаған едім.
Ул бит, мәсәлән, кибеттә ничек алар менә кибеттә син ошамаган алмыйсың, яңадан киләсең, тагы аласың, тик аны 1, 2, 3, 4, 5 авны аласың да ул тагы икенче көнне барырга кирәк, чиратта торырга кирәк. Халык сиңа комачалый. А монда булар сатып тора. Син килдең, алдың. Тик аны ни бузыла ул икенче көнне. Менә мин шул бу кыйммәт инде 500 сум тора. Шуңа күрә тәмле булырга тиеш. Һәм инде алар сакланырга да тиеш дип уйлаган идем. Әмма менә шул көнне алып кайткачмы, икенче көннеме мин аны 2 ашап куйган идем, салат итеп. Инде тагы 2 калган иде бүген. Йомшап киткәннәр, тегеләр йомшаграк булгач алган идем. Катыракны калдырган идем. Йомшаганнар бер җирдән шири башлар, үзеннән үзе шири башлыйлар. Тәме үзгәргән. Инде башта тәмсез була, соңыннан әшәке тәмле була. Шуңа күрә ул хәзерге помидор дигән нәрсә сизелми бер нәрсәдә. Ул инде кем белә нинди шартларда үстерәләр алар. Әле мин вакытында менә шушы урамнан теге бер төбәгенә барган идем, шунда Азербайҗаннан килеп сатып торалар помидор. Мин аларга сөйләдем, әйтәм, мин менә бездә зоотехник юк инде. Зоотехникмы? Юк инде. Нәрсә дип атыйлар инде шул теге теплицада эшләгән инде. Менә кызганчыкка каршы искә килми инде ул. Шул агроном, агроном булып эшли. Бер минем таныш кызның апасы шунда эшләй икән, теплицада. Шулай әйтә, апабыз әйтте ди, алсаң 1-20 минут салкын суда тот, шул ниләрне, яшелчәләрне, шул кыярмы, помидормы мәсәлән, шунда ди, аларның теге нитратлары чыгачак ди. Бер өлеше ди. Бер өлеше чыгачак ди нитратлары ди. Шуңа күрә мин бу азербайҗанларга сөйләгән идем, алар мине кызыксынып тыңлый башладылар. Ул ди кайнар суган, кипяченый урысча әйтмешләр. Кайнар дисәм, эссе ди түгел инде. Шундыймы? Мен әйтәм, юк, мен әйтәм. Кайнамаган шундый суга мен әйтәм, куеп нитрә кирәк. Алар кызыксынып тыңлады. Менә хәзер бит без аны, мин дә үзем иренә башладым. Алып кайтып суга салмыйм. Алам да мин аны шулук салат итеп ашап куям. Ул ушаса бер ягыннан зыяны килә инде. Аннан кеше аңламый. Хатта менә монда машина ни. Тәме дә инде аны бара-бара бәлки тәмлен үзгәртә белгәннәре ясарлар инде менә. Шундый бик тәмле булсын дип. Хәзер инде кеше котырып тора белсәм. Элек яшәгәннәр кыш буена помидор да күрмәгәннәр, авылда күп булса тузлы яки биттән алып ашыйлар ие. Шунасын инде кыяр да шул тузлы кыяр булсадыр, булай булмыйдыр. Хәзер бөтен нәрсә бар, тик сыйфаты нинди. Бәяләр нинди. Шуңа кеше зарлана, менә җитми, акча җитми. Ул җәмәгать бөтен нәрсәгә җитми. Ул уйлый тәмле ашарга. Шунасын мәсәлән кием алырга, матур кием. Үйне матурларга, шитилләргә йөрергә, машина алырга, бакчада нәрсәдер инде бакча алып, шунда ял итеп ятырга, эшләмәскә дип уйлый. Ул теге безнең авылда бит әйткән берсе авылдаш малайларына, эшләмәсәгез, мал бакмасагыз дип шулай дип әйткән. Шикар юк, чәй юк, күмәч юк дип шун кебек эшләргә кирәк аны. Кеше иренә башлады шәһәрдә. Бигрәк ялкавалар җәяү да йөрми, машина белән әйдәп йөриләр. 1-2 чакрым шунда йөрергә булмый җәяү. Ашыйлар тәмләп. Гел ни артыгын ашый. Ул теге кемдер әйткән бит. Бер укымышлы кеше тешләр белән кеше үзенә зират казый дигән. Вот күрдегезме? Ни, зират кабырмы казый теш белән. Бер уйласаң, ул чөнки кеше ашады, хәрәкәтләнергә тиеш, бер эш эшләргә тиеш. Шул энергиясы янып китергә тиеш. Менә әйтәм бит, шул алыгыз да бер ризык нәрсәме складка тутырыгыз. Ул чыри башлый, шун кебек организмда да ул
мәсәлән, ризык ул керәдә, шунда ширия башлар, чөнки майга әйләнә кайсылары шул майонез да бит ул бик шундый энергия ёмкий бер уйласаң, кечкенә генә салсаң, анда була инде тәмлеләп ашарга. Ә кемдер инде ярата, һәммәсе тәмле булсын дип салатларны яңа елга мәсәлән ясыйлар, анда бөтен нәрсә тутыралар, инде нәрсә генә шул майонезны күп итеп салалар. Без бер бабай бар, шул белән ашка чакырсалар безне инде әз генә салып бирмиләр, никтер алар күп итеп салалар. Мин инде аларга әйтмим, инде ул күп итеп салмагыз, әз ашаган тәмле була, күп булган ул тәмсез була, тәме үзгәрә. Майонезны күп итеп тутыралар. Менә булар шартлаталар. Шулай әйтәләр, хәтта. Алар дуракланып йөри инде. Без бала чакта тимер белән әйтәдек. Шартлатадык алар. Шулай әйтә. Менә шул. Элек ул менә СССР чорында, мәсәлән, хатын-кызлар эштән кайткан кибеттән тегесен сала, анда нәрсә булмаган. Ә кешегә ништер аңлаттырганнар гел хөкүмәт сәясәте шундый тарафта булган инде. Тормышыбыз яхшарды, без яшыйбыз. Әйе, дөрес уйласаң аны менә без электр балдык бераз Брежневны, шунасы калган җитәкчеләрне. Әтияне әйтәдер, сез кытырып торасыз әле, абыйларыгыз күрмәгәнне күреп торасыз менә. Шулай дип гел әйтәдер ялган. Ә хәзер бәрбер кеше ни инде суткычы тулы ризык, ул инде нәрсә котырына, теге кемдер әйткән, адәм баласы ди ул ди, менә булмаса, менә шушы булса, шатланып мин бәхетле дип үзен санар иде. Әмма анарга менә шул ни теләчәге буенча шул тәэмин итсәләр аны, ул канагать булмый, тагы күптер әзме күпме тагы сырый башлый, тагы эштәп сырый. Әдәм баласына бер кайчанда ни итеп, ничек әйтәләр инде бездә ошап булмый ди. Шулдыр бәлки, мин гел татар телендә алып бардым да, хәзер бәлки миңа урыс телендә дә язарга кирәк, әйтергә кирәк. Понятно, что они на этом жили. Менә булды.